Мин инде шушы йортның иң олы апаларының кызы булам, Дөргалия апаның кызы булам инде мин. Әйме? Без инде шушында үстек, шушында тәрбияләндек. Шушы бабкайлар, әбекәйләр тәрбиясендә тәрбияләндек инде. Менә йортлары да шушы, бернинди үзгәрү юк, бернинди теге кечерәйтү дә юк, зурайту да юк. Дөньялары шушылай, менә шушылай. Ничек үстек, шушы дөньялар шушылай үзгәрмәгән, шушы килеш инде. Менә бакчалары да үзләренең асраган менә умарта, умарталык та шушы яшелчә бакчасында алмагачларыбыз да шушы, карбазлары да шушы, ишек аллары да шушы. Берничек тә үзгәргән җирләре юк, лишь бы шул реконструкцияләп, буяп, матур итеп кенә куйганнар инде. Бабкайлар бит инде алар элек-электән үк шушы Әнәккә, Пучыга бик билгеле кешеләр булып яшәдек бит инде, яшәделәр бит инде. Иң беренче бабыкайлар да бик күп ие менә куяннар әйме бабыкай әйтә торган инде. Аларда 40-50ләп куяннар булды. И ата куяннарын аеры куйдылар, әнә куяннарын аеры куйдылар. Безгә бабыкай әйтә торган, и кызым, кагылмагыз куяннарның балаларына. Кагылгачтын алар бит балаларын ашайлар ди торган. И чынлап та без кагылмадык яңадан. Аларга кишерләр бирә торган идек инде. И яшел ниләр бирә идек инде, үләннәр. Аннары соң бабкайларның күркәләре бик күп булды инде. Әйтеп тормыйм, каз үрдәкләренә әйтеп тора торган да хәл юк инде. Аннары соң иң бабкайлар иң беренче сыер суя торганнар ие. Аннары соң яңадан ат суя торганнар ие. Бу бабкайларда гына булды ат суюлар. Яшел мәтрүшкәләр белән яшел үләннәр кертеп, бөтенесен, бөтен нәрсәдәй урманда үсә ниләр, теге ни, дару үлән, дару үләннәре, шуларны кертеп, бабкай һәрчак пиннек бәйли торган иде. Бабкай гына пиннекне бәйләде, без биреп тордык инде. Әбекәй биреп торды, мин биреп тордым. Менә шушылай. Аннары соң инде менә Ничек дип әйтәм инде, бабыкай чирләгәндә, бер чагында да менә безгә, без бит инде гел шушы бабыкайларда уйнап, менә шушы шушы территориядә уйнасак та, гел бабыкайларга керә торган идек инде. Бабыкай чирләп ятканда да әбекәйгә әйтә торган инде, әй, син балаларны ашат, әй, син балаларны ашат, ашаттыңмы, ди торган иде. Без берничек тә ашамаенча безне бабыкай чыгарып җибәрмәде. Соңгы вакытта инде менә Минтимер абыйлар алып кайтып тутырдылар. Аларга ашау продукция күп булды бит инде. И менә шушы бәләкәй якта инде аларда тәгәрәп ятты ун-унбишләп карбуз инде. Ул карбузлар менә бүгенгесе көнемдә, хәтеремдә инде ямь-яшел булып, сап-сары, сырлы булып тордылар алар. Бабакайның инде соңгы вакытта да менә шушы карбуз сулары аның авызын нидән үтмәде инде менә тамак төбеннән үтмәде. Ни, безгә әйтә тора, әйтәм бит инде, ашагыз, ашагыз, ашагыз дип. Бабкай һәрчак әйтте инде, менә ашап туйгач та, балалар, ашап туйгач та, тагын бер ашап куегыз әле, тагын бер ашап куегыз әле, ди торган. Менә үзенең тамагыннан үтмәсә дә, ул менә бернинди караңгы чырай кертмәде бабкай. Авыр туфрагы җиңел булсын, караңгы гүрләре киң булсын. Аларга менә мең-мең рәхмәт, менә мең-мең рәхмәт. Әбекәйгә, бабакайга, Әткәйгә, әнкәйгә менә бөтен рухлары шат булсын, шушындый бүген бит шушындый матур көннәрдә менә, шушындый матур көннәрдә, шундый кояшлы матур көн бит менә бүген, менә ничек менә Минтимер абыйга менә бүген үземнең иң соңгы энекәшемә 60 яшь юбилейлар үткәрәбез бүген. Шундый матур көн, шундый бюстлар ачыла торган көн, парклар ачыла торган көн. Авылдашларга рәхмәт, начальствога рәхмәт, менә туганнарга рәхмәт. Бөтенебез исән-сау булаек, исән-имин. Барыбызга да саулык, сәламәтлек, бергә-бергә матур итеп яшәсәк иде.